Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген октябрьнең 26 көнендә сезнең белән туры эфирдә мин Миңназым Сәфәров булырмын. Иң элек бүгенгә туры килгән кайбер бәйрәмнәргә күз салып китик. Бүген Азербайҗан Республикасында гранат, безнеңчә анар бәйрәмен билгеләп үтәләр. Әлеге татлы җимешне зурлау көне ЮНЕСКОның матди булмаган мәдәни мирас исемлегенә дә кертелгән. 26 октябрь дөньяда яхшы сюрпризлар көне буларак билгеле. Аны якыннарга, тирә-юнәгеләреңә яхшы гамәлләр кылу белән үткәргә кирәк дип саныйлар. Бөтен нәрсә акчага кырылган заманда һәр яхшылык көтелмәгән сюрприз булып кабул ителә. Моннан нәкъ 198 ел элек Мәскәүдә рәсми рәвештә кече театр ачыла. 2 гасырга якын вакыт аралыгында әлеге театр дөньяга бик күп күренекле сәхнә осталарын таныткан. Татарны моң яшәтә дигән фикер белән килешмәүчеләр юктыр бүген. Халыкның аңына фикерләү дәрәҗәсенә күчкән моңны саклау һәм үстерү өчен хакимият һәм җәмәгатьчелек чараларының төрлесен күрә. 2008 елдан башлап үткәрелүче Татар моңы халыкара яшь башкаручылар конкурсы шундыйларның берсе. Бу урында аның быелгысы турындагы сюжетны карап китү урынлы булыр. Аны хезмәттәшем Азилә Батырханова эшләде. Татар музыка сәнгатенең югары үрнәкләре саналган әсәрләрне башкаруны төп таләп итеп куйган Татар моңы конкурсы яшь башкаручыларны кабат бергә җыйды. Татар моңы тарихында лауреатлар исеме тагын да баеды. Алар үзләрен сәхнәдә ничек тутарга, ничек җырларга беләләр, аларны инде укытып өйрәтеп торасы юк, алар инде профессионаллар. Бу бик җиңел һәм тыйнак әдәпле конкурс. Татарча киенгәннәр, чипчисап, бөтен җирләре ябык, карап торырга горурлык хисе. Шуңа күрә егетләр өчен, кызлар өчен бик шатмын. Матур конкурс һәм тыйнак әдәпле тәрбияви чара бу. 2008 елдан салынган урлык бүген исә татлы җимешләрен бирә. Нистә елдан артык бәйгедә бер үк команда эшли. Конкурсның нәтиҗәсе дип күп кенә конкурсантларның бүгенге көндә дә сәхнәләрдә үзләренең эшләрен дәвам итүен әйтергә була. Татар эстрадасында булган берничә фамилияны гына әйтсәң дә, алар татар моңында катнашкан булып чыга. Әлбәттә, алар һәрберсе татар моңында катнашуны зур дәрәҗә итеп саный. Татар моңы һаман яшәп торырга тиеш. Һаман да безнең әсәрләрне байтырга тиеш. Безнең яшь-үсмерләр, яңа конкурсантлар килеп, һаман да халык җырларын күрсәтергә тиеш, ретро җырларын да белергә тиеш, академ җырларын да белергә тиеш. Без чөнки күпме дистә бездән алдан безнең композиторлар, шагыйрьләр үзенең тарихына кертелгән әсәрләре белән калдырды безнең өчен. Һәм без аларны менә һаман да саклап торырга тиеш. Һәм киләчәк буынга тәрбия бирергә тиеш. Безне шулай тәрбияләделәр, бездә дә шундый мөддәт тора инде. Татар моңы бик матур һәм җылы конкурс, һәм мин бик шатмын катнашуыма. Монда бөтен кеше шундый җылы, шундый якын, һәм үземнән әйтәсем килә: рәхмәт сиңа, Татар моңы.
Бәйге академик вокал, инструменталь башкару, халык җыры, эстрада вокалы кебек номинацияларда уза. Минем өчен бу яңа ниндидер тәҗрибә. Татар моңында чыгыш ясау өчен мин эстрадада гел җырлап йөреп, ул бит икенче төрле. Монда инде уже оркестрга, икенче төрле уже киемнәрдә менә күреп торасыз, инде милли киемнәр. Шуңа күрә минем өчен бу зур дәрәҗә, мин бик рәхмәтле. Менә шул конкурска килеп эләгүемә, мин монда очраклыгына килеп эләктем. Ничектер кая катнашып карыйм әле дип, катнашып үземнең тавышымны сынап карыйсым килде. Мин бик бәхетле, мин бик шат. Тырыштык, эшләдек, уйнадык. Рәхмәт. Халык җыры номинациясендә җиңү яулаган Айнур Исламов бүгенгесе көндә ватаныбызны саклый. Үз җырын ул видеоязма аша тәкъдим итте. Татар моңы гадәти генә конкурс түгел, ул таныштыра һәм кавыштыра. Конкурс дәверендә 8 гаилә туган. Алар арасында Алсу һәм Азат Фазлыевлар, Илмир Гыйфанова һәм Рафил Җәләлиев, Азат һәм Алина Кәримовлар, Муса Камалов һәм Гүзәл Җиһаншина бар. Бу кичтә алар да чыгыш ясады. Татар моңа инде безнең яшь җырчылар өчен татар эстрадасына, татар моңына инде жаңа сулыш бирәдер. Шуңа бик зур рәхмәт организаторларга. Вот мондый шундый зур конкурс оештырган өчен, мондый шундый әйбәт дәрәҗәдә уздырган өчен инде. Чынлап та бик шатмын татар моңа. 11-нче Татар моңының гала концерты хатирәләргә бай булды. Үткәннәрне искә алып, яңа иҗади үрләргә максат куелды. Менә шундый бәйге, менә шундый талантлы җегетләр, кызлар. Әлбәттә, бүген без студиябызда әлеге конкурсның җиңүчеләреннән берсен, җырчы һәм композитор Илгиз Мөхәддиновны чакырдык. Хәерле көн, Илгиз. Хәерле көн, исәмсез. Иң элек сезне шушы җиңү белән котлыйм, ихластан. Рәхмәт. Җиңүләрегез соңгысы булмасын, танылуларыгыз соңгысы булмасын, алга таба уңышлар юлдаш булсын. Амин, амин. Һәркем сәнгать дөньясына үз сукмагы буенча килә. Казан баласының менә шундый татар моңына сукмагы нинди булды икән? Гомумән татар моңына мин бу икенче тапкыр килүем, әле көллияттә укыган чакта икенче курсында минем укытучым әйткән, Эльвир Султан Хәбибуллина, сынап карар өчен үзеңне барасыңмы халык җыры номинациясына. Шунда барган идем, ул вакытта 3нче урын гына алып, үзем өчен бөтен нәрсәне аңладым, нинди рәвештә кузгалырга кирәк икән, эшләдек, бөтен үзебезнең җырларыбызны төпләдек, аңладык, нәрсәгә карарга кирәк икән. Һәм инде менә ничә еллар вакыт үтеп киткәч, академ вокалына килеп, шул номинациягә җиңү яуладык шул көнне. Һәм инде әлбәттә ул конкурс җиңүләренең берсе түгел дип әйтәсем килә, чөнки төрле төбәкләрдән, төрле республикалардан килә торган җырчылар күп. Аңа карата әле инструменталистлар да күп. Безнең инструменталистлар да бик шома, һәрберсе үзенә бер. Менә шулай дип әкрен-әкрен шул конкурска барып җиттек без. Шундый нәтиҗәләргә. Рәхмәт. Композитор Эльмир Низамов үзенең бер әңгәмәсендә Кара Пулат операсындагы Туры Батыр партиясын безнең татар артистлары, җырчылар арасында ике генә җырчы башкара ала. Берсе Рузил Гатин, икенчесе Илгиз Мөхәддинов дип әйтте. Бу әлбәттә зур бәя. Һәм моның шулай икәнлегенә мин үзем дә ышандым, чөнки Болгарда үткән шушы операны караганда халыкның ничек кабул итүен күрдем үзем, үз күзләрем белән күрдем аны. Тамашачылар да күргәннәр. Опера сәнгатенә сезнең юлыгыз ничек булды? Менә шундый зур уңышка ирешер алдында бит миңа барыбер ни булса да юл булырга тиеш. Көллияттән ук кызыксына башлаган идем мин опера сәнгате белән. Гомумән аның тарихын аңладым, күрдем. Безнең татарларда бары тик менә шул 30нчы елларда кабынып киткән бер жанр булып чыккан ул. Назип Гаязжиганов, безнең беренче ректорыбыз консерваторияның шул ниндидер максат куйган, безнең союз композиторлары өчен менә опералар языр өчен дип. Һәм шуннан әкрен генә композиторлардан күчеп җырчыларга кызыксындым. Ариялар
таптым мин татар арияларын үзебездә консерваториядә ниндидер лаборатория кысаларында Илдар дигән операсында куйган мин режиссер буларак безнең яшь студентлар белән үзем студент булган чакта һәм инде бөтен нәрсәне үз кулым белән тотып карагач аңладым җырларга тиеш икәнен, ләкин бөтен нәрсәне үз кулым белән тотып карарга кирәк икәнен дә аңладым. Һәм арияларга килгәндә, романсларга килгәндә, академ вокалга килгәндә, ул гомумән зур мәктәп. Менә әйтеп үткәнгә шикелле, безгә хәтле бөтен зур маэстрлар, безнең укытучыларыбыз, аларның укытучылары безгә шул менә калдырган шул безнең бүгенге ниндидер мәктәпне, һәм без әлбәттә шул мәктәпне саклап торырга тиеш, киләчәк буынга да бирер өчен. Чөнки шул мәктәп яңа буынны чыгара. Мең рәхмәтле үземнең укытучыларыма. Шул менә академ вокал дигән әйберләрне беренчедән халык җырларында, академ вокал, эстрада җырлары алар үзенә карата бер. Һәм инде карап улатта менә бүгенге көндә яңа чыгып килә торган Алабирса Миләүшә Хәйруллинның операсы да булачак. Анысын тулысынча Миләүшә үзе сөйләр Алабирса хәерле сәгатьләрдә. Аны да катнашырга җыенасыз. Әйе, Алабирса без анда труппабыз зуррак, шәхесләребез күбрәк. Анда Артур да бар, әлбәттә, Эз да, барысы да, Денис да, бөтен Карабулатта катнашкан җырчылар, опера җырчылары. Һәм ул зур мәктәп иде, һаман көн сайын без тырышкан идек, үзебезне эшкәрттек. Менә шул, чөнки мәктәп булды, зур мәктәп булды, Киләттә дә, консерваториядә дә. Рета һәм халык җырларын шулай башкарасыз инде сез, һәм аларны эшкәртәсез дә икән. Эшкәртәбез. Композитор буларак та белә, менә шунда безнең бүген тапшыруда әйтелде ул композитор диеме. Әлбәттә төрле фикерләр бар. Ретро җырларны, халык җырларын үзгәртергә кирәкме икән, үзгәрү җиленнән соң дигәк тә ул фикерләр көчәйде. Менә сез ничек уйлыйсыз? Шул килешкенә башкару өчен көч күбрәк кирәкме, әллә аның бөтенләй икенче төрле максаты бармы? Үзгәртүнең. Үзгәртүнең бары тик менә минем уйлавымча ритмик яктан үзгәртергә кирәк ниндидер бүгенге көндәге ритмның ниндидер жанрларына, име? Чөнки менә былай карасак, Илһам абыйның запислары, Әлфия апаның запислары ул чорында да язылган аранжировкалар 10 елга алга эшләнгән инде. Гомумән бүгенге көндә аларны бары тик яңа менә сулыш белән бары тик бүгенге көндә 3 инструментлар белән яздырып студиядә бары тик заманча яңа сулыш кына әрәсе бар кайсы бер җырларда. Кайсы бер җырлары менә баянда гына җырлап калынган запислар бар. Әлбәттә менә баятасы бар, име? Баятасы килә заманча. Һәм бары тик көен үзгәртмичә менә халыктан килгән бит, халык җырлары, аны үзгәртмичә, бары тик менә шул менә Абрамкасын гына байтырга кирәк дип уйлыйм. Чөнки бу менә карасак та йөзектә бриллиант шундый бит, аның матурлыгы әле балдагында да бар бит әле. Шуның шикелле буйлыйм мин аны. Киләчәктә әле күп нинди булса да аранжировкалар булырга тиеш. Үземнең ягымнан да безнең яшүсмерләр дә бар, алардан да чыгыр дип үмитләнеп калам. Сез бер әңгәмәгездә булай дип әйткәнсез, үземә күңелемә ошаган җырлар таба алмаганга, үзем җырлар язарга мәҗбүр булдым дисезме? Нишләп сезнең күңелегезгә ошамый, башкаларыныкына ошый, мәсәлән, шундый эстраданы күз алдына тотып әйтәм инде. Һәрбер беренчедән син җырчы буларак үзеңнең ниндидер тарихын калдырырга тиеш. Яшь җырчы буларак сиңа әле беркемдә җырларны язмый. Гомумән сине белмиләр, син үзеңә генә үзең тавышың юк, син үзеңә генә кирәк. Һәм әлбәттә мин Киләттә укыган чакта мин композиторлык бүлегенә кереп, Светлана Васильевна Зырковда укыган идем. Һәм шунда үзем өчен аңладым нинди җырлар кирәк үземә икән. Яңа интернеттан карап ниндидер ноталарны эзләп, уйнап, чөнки җырчы буларак
фортепианоға қол тұтыну ул бик жеңіл түгел. Шуларны өйрәнеп, безнең клиентта өйрәткәннәр булса да, аңа барыбер 2 ләтә вакыт кирәк иде. Һәм әкрен генә ноталар эзләп, импрессионистларны карап, ничектер шуларны өйрәнеп, ничектер укытучылардан сорап, гармония укытучылардан Гөлнас Назимовна, төрле безнең инструментовкалар бар иде, дәресләре, инструмент солистлардан сорап, ничек җайлы булар икән, уйларга икән дип сорашып, бөтен нәрсәне шулай итеп үзем яза башладым. Шигырьләр дә иң зур менә шундый бер авырлык бар иде. Шигырьләр, чөнки мин Союз писателендә беркем дә белмәгән идем ул вакытта, беркем аның белән кызыксынмаган идем, аңа хәтле яшүсмерләрне дә белмәгән идем, үземнең белән ничектер укыган көлияттә. Заманча инде, һәр кем ничегенә яши. Һәркем үз вакыты белән бара бит инде. Гөлшат Зайнашева белән вакытында менә Салават Закиш, Илһам бар иде. Һәм бүгенге көндә дә безнең күп шәхесләребез бар, шагыйрьләрдән дә бөтенесен әйтеп бетергә теге вакытта җитмәс эфирда. Ләкин таптың инде шуларны. Ләкин таптым, Аллаһ кушып, безне бер конкурс, бер ниндидер менә лаборатория безне берләштерде шунда. Ул безнең җыр проекты иде. Димәк, безнең җыр проекты ул теге конвейерга салып җыр иҗат итеп тәйтергүчеләр булды кай вакытта. Димәк, ул кирәк дип әйтәсез инде сез яшь буларак менә бу. Әлбәттә, ул коллаборация. Гомумән, бер ноктада иҗатчылар җыелса, аннан нәрсә булса да килеп чыга иҗат дигән әйбер. Чөнки анда аралаша, ул бит инде җыр нәрсә ул? Хис. Кемнеңдер булса да хисе, име? Шагыйрьнең бер хисе булса, җырчының бер хисе булса, композиторның бер хисе булса, ул туласа бер тарих килеп чыга. Тулланып бер җыр бар дигән килсә. Әлбәттә, менә карасак та бит безнең Салих абый Сәйдәшев белән Кәрим абый Тинчурин бергә эшләп ничә еллар буена калдырган әсәрләр. Һәм әлбәттә, анда әйберләр киләк, алар янында нинди шәхесләр дә булган җырчылар яктан караганда, бөтен нәрсәне шулай итеп хәл итеп сәхнәгә чыгарыр өчен. Шулай ук безнең җыр проекты да шундый булган иде. Һәм бүгенге көндә җитми дә дип калам безнең җыр проекты, чөнки яшь инде 2 ел үтте менә бүгенге көндә, әле яңа шагыйрьләр дә, яңа композиторлар да бар дип уйлыйм. Амин, шулай булсын. Безнең татарда бит теге кунакка килде, җырлап та күрсәтмәде дигән әйбер бар иде. Шуңа күрә без сезнең җырыгызны тәкъдим итәбез хәзер тыңлаучыларга. Алар теге илгизне күреп, ишетеп белделәр. Хәзер инде җырыгызны тыңласыннар, танышсыннар. Җыр безнең үткәнебез, бүгенгебез һәм киләчәгебез дигән фикерне онытмыйча яшәргә язсай дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Кышкыра сирәк кенә, сагынуын сөйләп кенә, килсәң иде иркәм яныма, көләмсерәп кенә, эзләдем бәгърем сине, еллар буе тилмереп, туймас ахры мәңге туймас, күзләрем сине күреп. Күзләрем сине күреп, зәңгәр елгалар челтерәп аган, нур сибә кояш көнә. Алым агачлар акшәлен ябынган, иркәм синең кебек. Эзләдем бәгърем сине, еллар буе тилмереп, туймас ахры мәңге туймас, күзләрем сине күреп. Алсу гүлләр өзеп бирермен, иркәм синең кебек. Эзләдем бәгърем сине, еллар буе тилмереп, туймас ахры мәңге туймас, күзләрем сине күреп, туймас ахры мәңге туймас, соң
Gözlerim seni görer